Шалы ТВ телеканалында яңалыклар чыгарылышы исән. Сез студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темаларга кыскача күзәтү. Тиздән үзенчәлекле балалар яңартылган бинада шөгыльләнәчәкләр. Ремонт эшләре ничек бара, Гүзәл Шихапова күреп кайтты. Инвалид арбасында утырган килеш баскетбол уйнаучылар күп кенә чемпионатларда катнаша алмый. Ни өчен? Желательно яңалар булса, бер хотя бы штук 5 штук основной составка бигәйбәт булыр. Директор кызлар бәдрәфендә видеокамера урнаштырган. Гаепләнүче моның сәбәбен ничек аңлата, хәбәрчебез ачыклады. Чудо-дети педагогика үзәгендә төзекләндерү эшләре ахырына якынлаша. Әлегә балалар психик неврология диспансерында шөгыльләнә. Исегезгә төшерәм, башкарма комитет үзәк өчен ГЕС бистәсендә урнашкан элекеге музыка мәктәбе бинасын бирде. Биредә ремонт төгәлләнгәч, аутизм диагнозы белән авыручы балалар шөгыльләнәчәк. Төзекләндерү эшләренә 2 ел элек керештеләр. Бүген реконструкция барышы белән Наил Мәхтиев та танышты. Она адаптирована? Абсолютно. По всем стандартам, по всем. И высота, соответственно, чтобы ребенок не перевалился. И поручни разные. Бинада вентиляция урнаштырганнар, электр уты керткәннәр, булдыралганча жилком сервис идарә итү оешмасы да ярдәм итә. Хезмәткәрләр теплотрассаны яңартканнар. Бу көннәрдә су кертү һәм канализация эшләрен төгәлләячәкләр. Идәннәрне һәм түшәмнәрне төзекләндерер өчен иң элек диварларны ремонтларга кирәк. Әмма моңа акча җитмәгән. Ярдәм итәргә эшчеләр дә, төзелеш материаллары да юк. Үзәкнең башкарма директоры белдерүенчә, бу проблемаларны хәл итеп була. 2 ел элек башкарма комитет бина бүләк иткәннән бирле зур эшләр башкарылган. Иң элек смета 22 миллион сум булган. Бу зур акчалар чаллы эшмәкәрләре ярдәм кулын сузган. Кто-то сделает пол, кто-то сделает потолок, кто-то сделает там лестницу, окна, откосы и так далее. Вот поэтому сумма как была, так и осталась большая. Просто нами вложенные средства, чисто нами собранные от фандрайзинговых мероприятий, общегородских и республиканских, она небольшая. Это все работы, которые оплачивали бизнесмены города. Шалы ТВ телеканалында булган телемарафон хәйрия концертлары ярдәмендә әлеге проектны гамәлгә ашыру өчен гади шәһәрдәшләр дә үз өлешен кертте. Акчаның бер тиене дә артык түгел. Ремонт эшләреннән кала балаларга шөгыльләнер өчен махсус җайланмалар сатып алырга кирәк. Мэр авыр хәлдә калганнарга ярдәм итәргә вәгъдә итте. Я думаю, что вот это эффект синергетический, когда городская власть поддерживает и помогает, и городское сообщество людей неравнодушных даст свои определенные, очень хорошие положительные результаты. Мы на это надеемся, мы этим будем заниматься. Бүген ай сайын 60 бала үзәктә шөгыльләнә. Ел дәвамында белгечләр 600-дән артык балага ярдәм күрсәтә. Шәһәрдә исә мондыйларның саны 5 тапкыр күбрәк. Яңартылган бинаны халык ара балаларны яклау көнендә 1 июньдә ачарга телиләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Туберкулез белән авыручы Чаллы студентлары академик елда дәвалану алачаклар. КФУда укунаулар бары тик яңа уку елында гына дәвам итәчәкләр. Исегезгә төшерәбез, студентлар гыйнвар азагында чирли башлыйлар. Флюорография узу турында белешмәләре бар, тик ни өчен тикшерү үпкә чирен күрсәтмәгән. Туберкулез белән авыручы студентлар турында мәгълүмат башта интернет социаль шелтәрләрдә күренә. Сүз КФУның инженер-икътисади колледжының укучылары турында бара. Югары белем уку йортының администрациясе студентларның флюорография тикшерү үткәне турында белешмәләре бар дип әйтә. В начале каждого нового учебного года студенты, профессорско-преподавательский состав, сотрудники нашего института проходят флюорографическое обследование в обязательном порядке и предоставляют справки о том, что они прошли. Бу очрактан соң Роспотребнадзор югары уку йортларында тикшерү башлады. Тагы туберкулез белән авыруның 3 очрагы теркәлгән. Димәк, флюорография узу турындагы белешмәләр ялган булырга мөмкин, ди Чаллының баш санитар табибы. Выявили болеющих, скажем, студентов. Это и 2 студента высшего учебного заведения и в колледжах 3 учащихся. Начали плотно, естественно, проводить анализ, в результате чего это произошло. Сельские ребята оттуда открепились, сюда не прикрепились. То есть получилось, они не проходили флюорографический осмотр. Надо провести сплошные проверки управления образованием. Давайте это дело организуйте. Сплошные проверки с руководителями высших учебных заведений. Здесь присутствует, значит, ряд руководителей. Разобраться в этом вопросе нужно. Как так? Если у тебя неполный пакет документов,
отсутствует флюорография, по-моему, и на работу не берут. Студентларга туберкулезга диагноз куюның алгоритмын уйлап табырга кирәк дип белдерде Наил Мәһдиев. Моның белән Мәгариф һәм сәламәтлек саклау идарәсе шөгыльләнәчәк. Бәлки тиздән башка уку йортларында тикшерә башларлар. Чөнки туберкулез куркыныч авыруларның берсе. Аны һава тамчы юлы белән йоктырырга мөмкин. Инвалид арбасында баскетбол уйнаучы чаллы спортчылары Россия чемпионатында катнашырмы? Әлеге спорт түрі шәһәрдә 4 еллап гамәлдә. 2013 елда яр чаллы спорт үзәгендә алар өчен шөгыльләнергә махсус вакыт бүлеп бирелә. Ул вакытта әле тренировкалар алып барырга спортчылар өчен бернинди шартлар да булмый. Вакыт узу белән проблемалар хәл ителә башлый, әмма бөтенесе дә түгел. Хәзер Чаллы командасының профессиональ квалификациялы тренеры юк. Бу рольне үзе дә уенчы булган Елена Тимофеева башкара. Шул ук вакытта ул команданың администраторы да, ул уенчылар белән берлектә финанс һәм транспорт мәсьәләләрендә хәл итәргә мәҗбүр. Узган елда баскетболчылар Россия чемпионатының 2-нче этабына бара алмаган. Бу елда да шул ук вакыйга кабатланырга мөмкин. Желательно бы, конечно, чтобы город приобрел хотя бы один автобус для инвалидов. Потому что кроме баскетбола на колясках есть танцы на колясках, есть армрестлинг, есть боча. Я знаю, занимаются и плаванием, и лыжами. То есть у нас инваспорт, он развит. Но у нас нет в городе транспорта. Следующий, поехали. Рамиль Лутфулинга караты да команда капитаны буларак таләпләр зур. Килеп чыккан аңлашылмаучанлыкларны вакытында хәл итәргә кирәк. Кайчакта механик вазыйфаларын да ул башкара. Күптән түгел генә республика махсус спортив арбалар бүләк иткән, әмма моның белән дә проблемалар килеп чыккан. В основном соревнованиеда шунда чакыралар, шунда отлайн, анда бик каты уйнарга туры килә, көчле. Командалар бик көчле. Шундый менә коляскалар пока безгә желательно яңалар булса, бер хотя бы штук 5 штук основной составка бик әйбәт булыр. Коляскаларны гына ремонтлар бездә спортчылар иң мөһиме чемпионатка эләгү. Бүген мэрияда хәбәр итүләренчә, Казанда узачак Россия чемпионатына автобус табылган. Әмма бу хезмәт өчен спортчылар үз кесәсеннән түләячәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шәһәрнең мәдәни учреждениелары 2 миллионнан артык тамашачыга рухи азык биргән. Бу хакта бүген мәдәният өлкәсе эшеннән нәтиҗәләр ясаганда белдерделәр. Җыелышта узган елның иң истә калырлык вакыйгаларын, иң актив шәхесләрне дә билгеләделәр. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Яңа ел шәһәр көне, төзүчеләр көне, чәчәкләр фестивале, Сабантуй. Бу бәйрәмнәрнең барысы да югары дәрәҗәдә узды. Моны шәһәрдәшләр генә түгел, килгән кунаклар да бәяләде. Театрлаштырылган тамашаларда, концертларда меңләгән иҗат кешесе катнашты. 2016 елда үлемсез полк акциясында 53 мең шәһәрдәшебез транспарант күтәреп чыкты. Шәһәр өчен бу сан рекорд булды. Халык бәйрәмнәре күңелләрне күтәреп кенә калмый, берләштерә дә. Нәүрүз, Май чабу, Иван Купалы милләтләрнең үзара дуслыгын тагын бер кат ассызыклады. Парк һәм скверларда да бәйрәмнәр еш узды. Все активнее продолжается насыщение общественных пространств города культурно-массовыми мероприятиями. Литературные дворики, музыкальные летние эстрады, танцевальные ретро-вечера, детские сабантуи, развлекательные и анимационные представления, фестиваль красок, пленеры – все это примеры эффективной реализации республиканской программы парков и скверов. Экология елында саф һавада чаралар дәвам итәчәк. Әмма артистларның һәм иҗат коллективларының чыгышларын иҗтимагый совет тикшерәчәк. Аны ел азагында оештырдылар. Я надеюсь, что это тоже принесет свои плоды и поможет лучше организовать нашу работу и быть увиденными, услышанными. 2016 елда Суар поселогында яшәүчеләр өчен зур сөенеч булып мәдәни үзәк ачылды. Бинага 300 кеше сыя. Узган елда Зәп бистәсендә урнашкан элекке Колизей клубы бинасын Татар драма театрына бүләк иттеләр. Труппа бирегә 2 елдан соң күченер дип көтелә. Агымдагы елда мәдәният өлкәсендә эшләүчеләр өчен зур бурыч йөкләделәр, нәтиҗәләрне түбән төшермәскә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Тукай районының бір мектебінде элекеге директор хотын қызар бедрефінде камера орнаштырған. 44 яшьлек Ират күзәту камераларын персонал һәм укучылар бүлмәләренә қойған. Шул рәвешле ул шәхси тормышка кагылмау турындагы законны бозган. Вакыйгалар 2016 елның 11 гыйнварыннан башланган. Җинаять эшен тикшерү тәмам. Мәктәпнең элекеге директоры илдән чыкмау турындагы документка кул куйган, җинаять эше судка җибәрелде. Противоправная деятельность директора была пресечена в сентябре 2016 года, когда одна из сотрудниц обнаружила видеорегистратор, установленный под раковиной. При части совершения преступления мужчина признал, пояснив, что установил камеру, чтобы узнать, кто стареет унитазы. Бүген Чаллы ТВ-телерде компаниясе бинасына кунакка шәһәр мэры килде. Наил Мәхдиев тапшырулар төшерелә торган студияларны карап чыкты, иҗат коллективы белән аралашты. Шәһәр мэры күңел радиосын тыңлавын яшермәде. Журналистларга исә хезмәттәшлек өчен зур рәхмәт белдерде. Яңалыклар чыгарылышындагы мәгълүмат һәм шелтәләр җитәкчеләргә дә зур ярдәм булып тора. Вся сила у нас с вами в правде. И мы эту правду должны как есть показывать, без купюр. Не сваливаться на ту или другую сторону, занимать чью-то сторону. Вот как вы видите, вот так и об этой позиции надо рассказывать. Это будет правильно. Тогда никто не подкопается. Бүгенге амнашлар, мен сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.